Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Алсу Нуриева, исәнмесез? Бүгенге чаралышның төп темалары. Актив тормыш позицияле кызыксынучан балалар. Сәләт Ознакай төбәк клубы үзенең туган көнен бәйрәм итте. Без мероприятиялар үткәрәбез. Бездә бик күңелле. Балачакның яңа җырлары. Бөгелмәдә балалар сәнгать мәктәбендә иҗади бәйгегә йомгак ясадылар. Бу грант республиканың ресурс үзәге тарафыннан булдырылган һәм ул иҗтимагый оешмалар өчен бик зур ярдәм күрсәтә. Яхшы кешеләр янәшәдә. Әлбәттә, халыкара иреклеләр көнен билгеләп үттеләр. Бөтенебезнең дә как будто балалар шунда. Аларга ярдәм итәсебез килә. Менә йөрибез, ширләсәк тә барабыз, ничек тә барабыз, бөтенбез барабыз. Татарстанда инде 5-нче ел республика рәисенең безнең ишегалды программасы гамәлгә ашырыла. Бу инициатива кысаларында ишегаллары халык өчен уңайлы һәм күп функцияле киңлекләргә әверелә. Шушы еллар эчендә Әлмәт районында гына да 300 йорт яңартылган. Казанда Татарстан Республикасы шәһәрләрен үстерү институты фонды 2024 елдагы эшкә йомгак ясады. Һәм Татарстан районнары идарәче оешмаларының һәм башкарма комитетларының 250дән артык вәкиле өчен укулар уздырды. Әлмәт районы территорияләрне яшелләндерү, юл эшләрен сыйфатлы башкарган һәм социаль шелтәрләрдә программаны актив рәвештә алга сөргән өчен бүләкләнде. 2024 ел тәмамланырга санаулы көннәр калып бара. Алда яңа ел бәйрәмнәре. Балалар өчен дә, өлкәннәр өчен дә күңелле атмосфера тудыру максаты белән Ознакай районында бәйрәмгә әзерлек һәм аны үткәрү буенча оештыру чаралары тулы куәткә бара. Кичке шәһәр урамнарын безнең иҗат төркеме әйләнеп кайтты. Эльмира Шәрифуллина дәвам итә. Инде декабрь башыннан ук шәһәрдә бәйрәм рухы сизелә. Яңа елга әзерләнү планына күз салсак, Сөембикә урамында бизәлеш узган елдагыча калган. Ә менә Нефтчеләр урамында яңадан яңа атрибутлар барлыкка килә. Заманча мөмкинлекләр тудыруда әлбәттә Татнефть компаниясе ярдәм итә. Бик зур рәхмәтебезне әйтәбез иң беренче чиратта инде үзебезнең нефтчеләребезгә, Татнефть җәмгыятенә, чөнки инде быел да менә шәһәребезне яңа элементлар белән тулыландырдылар. Шуңа күрә инде аларга бик зур рәхмәтебезне әйтәбез. Чаралар планы нигезендә шәһәр җирлегендә 6 чыршы кую каралган. Үзәк чыршыны әйтәбез инде, Площадь Татарстана, яңадан соң инде Шифада, паркта, Ишкаев паркында ачылачак, һәм инде 3 микрорайонда, яңа елда, Мәнәүездә, һәм инде Монолит микрорайоннарында. Җитәкчеләр белдергәнчә, үзәк мәйданда яңа ел формалары һәм 2 агач тау куелачак. Кар булуга карап, яңа ел символы елан сыны ясау планга кертелгән. Бу эшләр шәһәрнең барлык оешма предприятиеләре хезмәткәрләре көче белән башкарыла. Монда инде бөтенесе УТТда һәм инде сетевая компанияда, Жилэнергосервиста менә бөтенесе ул безнең бюджет оешмаларында, МПП Био безнең инде һәрвакыт бөтен эшләрне менә шәһәр буенча эшләп килә. Шуңа күрә инде бер оешмада безнең дөресен әйткәндә читтә калмый, мәгариф оешмасы да монда бөтенесе эшлиләр. Үзәк чыршыны ачу тантанасы 23 декабрь көнне узачак. Барлык Ознакайларны, кунакларны көтеп калабыз үзебезнең шәһәребезгә чыршы ачылуга. Эльмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Татарстан 40 яшькә кадәрге галимнәр саны буенча төп-төбәкләр исемлегенә кергән. Әлеге күрсәткеч буенча Брянск, Белгород һәм Ростов өлкәләре лидер. Шулай ук әлеге рейтингта Тамбов, Төмән өлкәләре һәм ут күршебез Башкортстан да эләккән. Бу хакта Коммерсант газетасына сылтама белән Татар информ агентлыгы хәбәр итә. Шулай ук Татарстан тикшерүчеләргә грант ярдәме күрсәтелә торган иң яхшы программалар гамәлгә ашырылучы төбәкләр исемлегендә дә. Татарстан Республикасыннан тыш әлеге рейтингта Краснодар, Красноярск крайлары, Башкортстан Республикасы, Самара һәм Свердловск өлкәләре. Әлеге рейтинг төбәкләр тарафыннан финанслана торган ярдәм чараларын гына үз эченә ала.
Төбәгебездә шуннан да мәгарифне үстерүгә зур әһәмият бирергә тырышалар. Бу беренче чиратта урындагы укытучыларның тырышлыгы нәтиҗәсендә тормышка ашырыла торган хөрмәткә лаек хезмәт. Бу эш буыннар горурлыгы булырга тиеш дип саныйлар азнакайда. Шул максаттан биредә менә мәгариф музее эшләп килә. Аның белән безнең иҗат төркеме танышып кайтты. Сүз Рәдифә Нугмановага. Менә бу китапка безнең 165 ел. Мәгариф музее Азнакайның балалар иҗаты үзәгендә урнашкан. Биредә ул 2018 елдан, ә музейга нигез 1997 елда салына. Ул вакытта мәгариф идарәсе җитәкчесе Дамир Гыйләҗев әнә шул инициатива белән чыга. Ветеран укытучылар белән бергәләп район мәгариф системасының 100 еллык тарихы барлана. Нәтиҗәдә менә шулай аерым статуста торырлык объект булдырыла. Безнең монда 2000-гә якын экспонат саклана. Менә минем кулымдагы ручкада бәләкәй генә сыман тоелса да, ул экспонат. Чөнки ул 70-нче елларны тасвирлаган шарик белән, кара белән языла торган ручка. Әйе, сез монда таныш кешеләрне күрәсез, сезнең вакытта булган миңа якынрак килегез, минем әйткән сүзләрне алар яздырмыйлар. Мәгариф тарихы ул районда эшләп килүче мәктәпләрнең үткәнедә, гомерләрен балалар тәрбиясенә багышлаган остазларның хезмәтедә. Биредә Бөек Ватан сугышын узган укытучыларга аерым урын бирелгән. Кайберләренең хатлары да саклана. Шунда ук сугыш чоры рәсемнәре аша тергезелгән блиндаж. Анысы да музейга килгән замандашларыбыз арасында зур кызыксыну уята ди музей мөдире Наилә ханым Шаяхмәтова. Бездә укытучылар, монда ветеран укытучылар еш була. Авыллардан да җыелышып киләләр укытучы коллективлары. Яшь укытучылар да киләләр, хәзер укытылган укытучылар да киләләр, укучылар да киләләр. Безнең музейебезне яраталар. Әлеге музей турында тулырак бу шимбә сельская жизнь тапшыруында карый аласыз. Тапшыру 17 сәгать 30 минутта эфирга чыгачак. Рәдифә Нугманова, Алик Павлов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт компаниясе. Сәләт Азнакай төбәк клубы үзенең 8 яшьлек туган көнен бәйрәм итте. Клуб әгъзалары актив тормыш позицияле, кызыксынучан егет-кызлар. Алар чит илләрдән һәм Татарстан Республикасыннан Азнакайга килгән кунаклар өчен уздырылган төрле чараларда катнашалар. Республика күләм Сәмрух 2018 сәләтле балалар һәм яшьләргә ярдәм итүче ел премиясенең ел клубы номинациясе номинанты да булдылар. Шәһәрнең 4-нче лицей базасында узган чара хакында тулырак мәгълүмат алдагы минутларда. Сәләт Азнакай клубы 2016 елның декабрь аенда уеша. Бүген биредә 30-га якын бала шөгыльләнә. Без чаралар уздырабыз һәм безнең мәктәпкә сәләт дөньябызны ачыклап бирәбез. Мин 5-нче сыйныфта укыйм. Мин әле быел гына сәләт клубына килеп кердем. Миңа бик монда ошый. Без мероприятиялар үткәрәбез. Бездә бик күңелле. Шәһәрнең 4-нче лицей мәктәбе базасында узган чарада район мәгариф идарәсе начальнигы урынбасары Зөлфия Зарипова да катнашты. Этот клуб, конечно, очень сближает детей. Бу клуб балаларны якынайта. Үзара дус булган балаларның шундый бергәлеге барлыкка килә. Алар уен формасында һәм иҗади формада татар телен һәм традицияләрне өйрәнәләр һәм үзләрендә саклыйлар. В себе татарский язык, татарские традиции. Чара барышында Азнакай сәләтлеләре Ярчаллы шәһәренең Адымнар мәктәбендә эшләп килүче сәләт клубы активистлары белән видео элемтәдә булдылар. Хотела попросить вас дать какие-то советы нашим детям перед тем, как мы с вами расстанемся, и пожелать ваши пожелания в их день рождения. Желаю вам с днем рождения, чтобы было побольше мероприятий, чтобы у вас больше развивался, чтобы было больше активистов. Ике яклы сөйләшү барышында укучылар кызыклы сораулар, тәкъдимнәр алыштылар, фикер уртаклаштылар. Сәләт төркеменә 4-нче, 10-нчы сыйныф укучылары йөри. Алар төрле бәйгеләрдә, олимпиадаларда катнашалар, бииләр дә, җырлыйлар да. Сәләт төркеменә йөрүчеләр үзләренең талантларын да күрсәтәләр. Әлеге мизгелләрдә биләр форум биюе тәкъдим ителә. Алга таба сәләт туган көн бәйрәм табыны артында дәвам итте. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе.
Әлмәт гражданнар хәләте актын тіркеу идарәсе хәбәр иткәнчә, көзнең 3 айда районда 468 бала дөньяга килгән. Бу узган ел белән чагыштырганда 45 сабыйга күбрәк. Шуларның 242-се малайлар, 196-сы кызлар. Игезәкләр 6 гаиләдә барлыкка килгән. Шуларның 3-сендә ир һәм кыз балалар. Бу елның 11 айында Әлмәт районында әниләр саны 1619-га арткан. Иң өлкән әни 51 яшендә, иң өлкән әти булып 53 яшьлек Ират теркәлгән. Шулай ук быелгы көзне никахлашу сараенда 262 пар яңа гаилә үз мөнәсәбәтләрен рәсмиләштергән. Аилә кыйммәтләрен саклау һәм үстерү өстендә эш калабызда дәвам итә. Әйтик, бу көздә Әлмәттә фамилия яңа гаилә ялы клубы ачылды. Аны Эльзира Саврентьева Россия яшьләре федераль грантын отып тормышка ашыра. Клубта һәр шимбә саен гаиләләрне иҗат аша берләштерүне максат иткән остаханәләр уза. Алар барысы да бушка. Бердән-бер шарт гаиләләр ВКонтакте шелтәрендә алдан теркәлү узарга тиешләр. Теркәлү ссылкасын сез экраннарда күрәсез. Киләсе остаханә иртәгә булачак. Анда гаиләләр теләк картасы ясый алачак. Очрашу Нефть мәдәният сараенда ачылган Библия нефть тирәлегендә көндезге сәгать 1дә булачак. Бөгелмәдә балаларның сәнгать мәктәбендә балачакның яңа җырлары дип исемләнгән иҗади бәйгегә йомгак ясадылар. Ул республика ресурс үзәге гранты ярдәме белән Татарстан рәисенең указы нигезендә уздырылды. Фестиваль конкурсның гала концертында безнең төшерү төркемендә булып кайтты. Толырак Айгөл Шәрәфиева сөйләр. Батыр балалар бакчасында тәрбияләнүчеләр гала концертка яңа ел җырын алып килгән. Алар балачакның яңа җырлары фестиваленең финалистлары. Яңа җырларны иң яхшы башкаручы ансамбль исемлегендә. Әзерлек безнең эш атна дәвамында барды. Башта балалар белән сүзләрен ятладык. Музыка җитәкчесе Әлфия Рашид кызы Шакирова балалар белән өйрәнде. Аннан инде җырның музыкасы белән бергәләп өйрәнделәр. Репетициялар менә карадык, балаларның чыгышлары бик ошады. Хәзер һәм инде без финал турга уздык. Фестиваль конкурс укучыларны, балалар бакчалары тәрбиячеләрен, музыка хезмәткәрләрен һәм ата-аналарны берләштерә. Сәнгать мәктәбенең залында узган гала концертка 300дән артык кеше җыелган. Бәйге талантлы композиторларны, балалар җырлары шагыйрьләрен, яңа вокалистларны барлау, популярлаштыру максаты белән уза. Аны Хади Атласы исемендәге иҗтимагый фонд оештырган. Хади Атласы исемендәге иҗтимагый фонд 2023 елда Татарстан рәисе грантын отты. Бу грант республиканың ресурс үзәге тарафыннан булдырылган һәм ул иҗтимагый оешмалар өчен бик зур ярдәм күрсәтә. Шушы грант нигезендә biz балачакның яңа җырлары дигән фестиваль конкурс оештырдык. Бу конкурска безнең старт 24 елның январь аенда бирелде. Барлыгы 5 номинациядә эшләдек без. Бәйгедә җиңүчеләрне иң яхшы вокалист соло, иң яхшы яңа балалар җыры ансамбле, иң яхшы балалар ретро җыры вокалисты, яңа балалар җырының иң яхшы композиторы, иң яхшы җыр сүзләренең авторлары номинацияларында билгеләделәр. Әдәби марафон әйдәмәне. Татнетны үстерү фонды җитәкчесе Раил Гатаулин балаларга матур шигырьләр язучы һәм бәйгенең номинанты. Без балалар белән шактый күп эшлибез. Безнең төрле проектлар бар балалар өчен. Күңелем сәйләннәре дигән чара үткә. Безнең әдәби марафон дигән проектта балалар шактый күп катнаша. 4-5 яшьтән катнашучылар да бар. Белемем буенча физик булсам да, информатика фәннәре буенча укытучы булсам да, минем күңелдә шулай ук шундый шигырь хисләр бар. Инде бер китабым басылып чыкты. Татарстан китап нәшриятында тиздән балалар өчен шигырьләрен басылып чыга. Һәм менә бу чарада да, бик матур чарада шундый премия алуым, шундый хөрмәтләнүем минем өчен шулай күңелгә ятышлы һәм Казан белән Бөгелмә арасы ерак булуга карамастан, бүген Казаннан әлеге тантанага чарага килдем. Конкурста җиңүчеләргә истәлекле бүләкләр, Хади Атласы фонды логотипы төшерелгән алтын скрипка ачкычы, дипломнар, кызыксындыру призлары тапшырылды. Менә шушы фестиваль конкурсының йомгаклары, нәтиҗәләре, иҗат җимешләре менә бүген генә Казаннан кайтып җитте, ноталар җыентыгына урнаштырылды. Бу ноталар җыентыгын безнең иҗтимагый фонд бик күпләп чыгарды. Беренче чиратта әлбәттә Бөгелмә муниципаль районындагы балалар бакчаларына һәм мәктәпләргә таратачакбыз. Аннан соң инде үзебезнең Татарстанның көньяк чыгышындагы муниципаль районнарга һәм әлбәттә гомумән алганда Татарстандагы балалар бакчаларына һәм мәктәпләргә тарату күз алдында тотыла. Айгөл Шәрәфиева, Ямяхин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе.
15 декабрда бүтін дүнияда халыкара иреклелер көне билгеләп үтелә. Бу уңайдан калабызда ирекле хәрәкәтнең айрыша айрылып торган вәкилләрен кытладылар. Креатив процесслар фабрикасында аларга үсешкә, ярдәм итүгә һәм иреклелек өлкәсенә керткән өлешләре өчен рәхмәт белдерделәр. Бу хакта тулырак алдагы минутларда. Добрый день, дорогие волонтеры, уважаемые гости. Фидакар хезмәт итүче ярдәмчел һәм бердәм. Бүген Әлмәт районында 12 меңнән артык волонтер исәпләнә. Алар 11 юнәлеш буенча эшли. Араларындагы көмеш яшь волонтерлары аеруча соклану ята. Алар дистәләгән чараларда һәм акцияләрдә катнаша, сәнгать белән мавыга, сәламәт яшәү рәвеше алып барырга да өлгерә. Мин Җәүһәр Закирова кайбер яшьләргә өлге итеп куярлык тулы тормыш алып баручыларның берсе. 2 ел элек хәрби хезмәттә булучыларга ярдәм итү белән шөгыльләнә башлый. Күңел, аналар бит без балакайым. Аналар, күңел бөтенебезнең дә как битте балалар шунда. Аларга ярдәм итәсебез килә. Менә йөрибез, ширләсәк тә барабыз, ничек тә барабыз, бөтенбез бара. Игелекле Әлмәт үзәге калабызда үз эшчәнлеген 9 ел алып бара. Аның төп максаты халыкны ирекле эшчәнлеккә җәлеп итү юлы белән үзләрен тормышка ашыру мөмкинлекләрен киңәйтү. Это движение Бу хәрәкәт, ул волонтер күңел халәте булганга күрә шундый темп белән үсеш ала. Волонтер ул уртак игелекле кыйммәтләре булган кешеләр. Барлык кешеләр дә алай булдыра алмый. Монда ихтыяҗлары һәм мөмкинлекләре булган, күңел тирәнлеге белән уртаклашырга сәләтле кешеләр генә. Которые способны отдавать, которые способны помогать там, где некоторые люди не могут. Заиграют золото, храмом купола, серп скрещенный с молота, Родина моя. Шараның тантаналы өлешендә иң активларны рәхмәт хатлары һәм истәлекле бүләкләр белән бүләкләделәр. Очрашуда иҗади өлештә бар иде. Кунакларга күкрәк билгеләре тапшырдылар, төрле сувенирлар һәм үз портретларын ясата алды. Волонтерлар билгеләп үткәнчә шундый фикердәшләрнең зур төркеме булу аларны илһамландыра. Уртак дөньяны яхшырак итү теләге һәрвакыт игелек юлы белән бергә барырга ярдәм итә. Волонтер в наше время это не просто человек, который помогает. Безнең заманда волонтер ул кешеләргә ярдәм итүче генә түгел инде. Ул дөньяда бәхетне арттыручы кеше. Үзенең яхшылыгы өчен бернинди җавап көтми, чын күңелдән эшли. Аның бу дөньяны яхшырак һәм игелеклерәк итәсе килә. То есть он приносит, потому что ему нравится это делать. Он хочет делать наш мир лучше и добрее. Мы должны помогать в этом мире друг другу, чтобы нам было легче, и мы должны преподавать пример остальной молодежи, которая будет продолжать это дело после нас. Шара озагында волонтерлар үз тәҗрибәләре белән уртаклашты. 2024 елга йомгак ясады һәм киләчәккә планнар билгеләделәр. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Сытинская сезнең белән саубуллашабыз. Исән сау булыгыз.